Минем кулымда безнең татар халкының иң яраткан уен коралларының берсе, ул әлбәттә тальян гармоны. Әле гармонны мин безнең авылдагы бер бабайдан сатып алып, Айрат абый Харисовка реставрацияга биреп, эшләтеп чыккан иң яраткан уен коралларының берсе бу. Әлеге кичкенә генә гармон шәхси заказ буенча Тульская гармон фабрикасында ясалынды. Әлеге гармонның үзенчәлеге нәрсәдә? Монда бер генә рәт һәм монда 7 генә клавиша. Һәм менә шушы гармоннан ки чыгарга кирәк. Әлеге гармонның музыкантлар арасындагы атамасы бу гармон черепашка дип атала. 7 клавишалы. Моның үзенчәлекле ягы нәрсәдә? Гармонны тартканда бер тавыш чыгара, япканда икенче тавыш. Әлеге гармон шулай ук шәхси заказ буенча Семен Блинов исемле мастерда эшләтелде. Әлеге гармон минем коллекцияда иң кичкенә гармонларның берсе. Монда 4 кенә клавиша һәм шулай ук тартканда бер тавыш чыгара, япканда икенче тавыш чыгара. Әлеге гармон гомумән булган иң кичкенә гармоннарның берсе бу. Гомумән алганда баянчы булу теләге ул минем әтиемнең бик зур хыялы иде һәм менә мин әтинең хыялын чынга ашырдым. Һәм беләсезме, нигә син баянны яратасың дигән, баянны, гармонны яратасың дигән сорауга мин төгәл җавап кына бирә алмыйм, чөнки ул ничектер күңелеңдәге булган бөтен моңнарыңны, хисләреңне, бөтен шатлануларыңны чыгару бер усулы һәм менә булар барлык минем уен коралларым, алар минем гаилә дусларым, гаилә әгъзалары кебек хис итәм аларны. Аларсыз инде мин алга таба үземнең тормышымны күз алдыма да китерә алмыйм.